Тукая это не эта деревня. Хотя здесь у него открылись глаза на мир, как он пишет сам в своем автобиографическом очерке, что я помню себе. Поэтому не случайно эта деревня Крылай стала мемориальным центром по увековечению памяти Тукая. Здесь впервые музей был открыт в 1971 году. Чего же я хочу? Великим бы стать мне. Не зря моя душа стремится к вышине. Татарам я все отдала, даю, татарин я всегда. Родство не предаю, писал Габдулла Тукай. Учитель Габдулла Тукай из этой школы. Если в деревне шакирды только изучали азы арабские графики и молились, читали книги как раз, Коран читали. А здесь уже одновременно преподавали такие предметы, географию, историю, арифметику, подтверждающие как раз экспонаты математические географии того времени как раз здесь у нас представлены. Итак, при медресе Мутальяб даже была своя русская школа, где Тукай ходил учиться русскому языку. Габдулла Тукай 1892-1894 елның азагына кадәр шушы Кырлай авылында яши. Кырлайда Габдулла Тукайның дөньяга беренче мәртәбә күзләре ачылган. Шуңа күрә дә безнең Кырлайда беренче мәртәбә музей 1971 елны ачылган. Ә 1976 елның шушы 25 нче апрелендә безнең шушы Кырлайда сез күргән ике катлы музей йорты ачылды. Бу музей йортының проект авторы, шушы татар сынлы сәнгатенең нигез ташларын салган шәхес, Сезнең, безнең шушы күренекле шәхесебез һәм инде халык рәссамы Бакый Идрисович Урманче. Дөрестән дә, шушы Кырлайның шушы бакчасында, гомумән, Кырлай авылының табигате дә үзе генә дә ни тора. Монда нәкъ шушы, шушы агачлар арасында кайдадыр шушы Шүрәле, кайдадыр Су анасы елга буенда утырып коенган төсле булып китә.